Сугару системалары игенчилектәге заманча технологияләр куллангандагына нәтиҗәле була. Бу хакта Лаиш районында профильле парламент комитетының күчмә утырышында әйтелде. Халык ышанычлыларына мелиорация нигезендә яшелчә үстерүнең уңышлы үрнәген күрсәттеләр. Нарманка агрофирмасында сугарыла торган 1000 гектарда кәбестә, кишер, чөгендер, бәрәңге игелә. Республикада сугарыла торган һәр гектарга 40 000 сум субсидия бирелә. 32 000 гектар сугарулы җир бар. Соңгы елларда мелиорация системасын үстерүгә 6 миллиард сум ярым акча тотылган. Комитетның күчмә утырышында депутатлар парламентка экология һәм җир кодексларына үзгәрешләр кертергә, шулай ук комитетның беренче ярты еллыктагы эше турындагы хисапны расларга тәкъдим итте. Су сиптерү ул бик югары игенчелек технология белсәм бергә барырга тиеш. Синең бирә торган өстәмә дым ул эшләргә тиеш үсемлекнең уңышына. Аның өчен синең орлыгың бик яхшы булырга тиеш. Аның өчен синең җирең бик яхшы эшкәртелгән булырга тиеш. Аның өчен синең үсемлекләрне саклау чараларың иң югары технологик дәрәҗәдә булырга тиеш. Менә калган барлык эшеңне пөхтә итеп җиренә җиткереп, технология кушканча һәм аңа җитәрлек ресурсларыңны кулланып эшләсәң, су сиптерү файда бирә. Менә 10 елдан соң махсус программа кабул иткән. Шул программа нигезендә һәр ел инде 4 000, 5 000 гектарга безнең сугарылы мәйданнар артып бара һәм без авыл хуҗалыгы предприятиеләренә бик матур программа эшләдек. Аларга ул чыгымнарын зур дәрәҗәдә аларга компенсация һәм кайтарып бирү дәүләт ярдәмен системасын эшләдек.